Оливер, синме? Нәрсә булды тагын? Ник кәефең юк соң? Миңа әйттерер, мин татар түгел. Ну, Оливер, син бит татар түгел. Син бит африканец. Юк, миңа әйттеләр, мин мишәр. Мин дә әйтер идем, син мишәр, Оливер. Ярар инде, кайгырма, мин дә мишәр бит. Менә, шуның өчен мишәр буласым килми. Ярар, ярар. Менә белерсең, син мишәр. Ой, Оливер, берсе генә калды. Мә, ашыйсыңмы? Әйе. Ашыйм. Ну, Оливер, әйттем бит, син мишәр. Бу минеке иде, син үзеңнекен ашадың бит. Алло, матурым. Нәрсә? Бүген булмый күрешеп. Эй, мишәр, әйдә тор, өйдә җыештырабыз әз генә. Э, була күрешеп. Хәзер киләм. Кара әле, дөресен әйткәннәр бит. Чынлап та мишәр бит син. Мишәр, күтеңне тишәр.